Сәлем достарым. Камера, мотор, башладык. Әлеге үч сүз режиссер тормышында иң еш, иң күп кулланыла торган сүзләрдер. Миңа калса, әлеге авыр, әлеге җаваплы хезмәтне бары тик сәнгать кешеләре генә бәяләп бетерә ала. Бүген мин һөнәр тапшыруы ярдәмендә балалар тапшыруы режиссеры һөнәренең асылына төшенеп карармын. Дуслар, әйдәгез минем белән, ашыгыйк тизрәк. Режиссер һөнәре 19 гасырның икенче яртысында үсеш алган дип санала. Режиссерлар вакыт узу белән шомара, остара, алар куйган сәхнә әсәрләренең дә профессионаллыгы көчәя. Театрда башлангыч алган бу һөнәр хәзер кино сәнгатендә һәм телевидениедә иң мөһимнәреннән санала. Театр һәм кино режиссерыннан аермалы буларак, телевидение режиссерының эше тагын да кызыклырак. Чөнки телевидение режиссеры актерлар белән генә түгел, төрле гади кешеләр белән дә иҗади эш алып бара. Шулай ук турыдан-туры трансляцияләрне яза һәм әлбәттә монтаж һәм тавыш кую эшләрен башкара. Бер генә телевизион сәнгать әсәре дә режиссердан башка әзерләнә алмый. Әлфинур апа баштан аяк эшкә чумып, өстәл алдына утырып, нәрсәдер эшли. Әлфинур апа, сәмсез? Резида кызым. Резида, ой, сәлам дусларым. Вакыт әти йомшак. Сезнең белән оннан соң сөйләшербез, ярыймы? Шунда уйнап торыгыз. Ярый. Әлфинур апа Фатыйхова һәр вакыт ачык күңелле бала җанлы һөнәриясе. Гомере буе сәнгать өлкәсендә хезмәт иткән Әлфинур апасыз күчтәнәш тапшыруын күз алдына да китереп булмый. Әлфинур апа, сез хәтта бүлмәгә минем килеп кергәнендә сизмәдегез. Нәрсә белән мәшгульсез шуның кадәр? Резида кызым, менә шушы балаларның хатларын укый башласа һәм мин менә дөньямны тотып шулар дөньясына кереп киткән. Сез шуңа да һәрвакыт шат күңелле, гел елмаячандыр инде, шулай бит. Елмаеп җыйшыкланып та бит инде. Балалар куркыныч юк. Менә моңа карап ничек елмаеп син? Кара бу бәрәңгене син, Ата, әтисе, әнисе, бәбисе әле калсакларда киеп куйган. Менә шушы әбинең менә бәрәңге утырткан бәрәңгеләре инде ул. Менә шушы авылда яшидер инде ул. Менә монда видео җибәргәннәр. хәтта тышлыкларында, үз фотоларында ясап. Монда бик кызык. Шуннан да телевидение ул бит инде бик минем өчен әлегә таныш булмаган, шундый мөгъҗизалы бер ниндидер тылсымлы серле дөнья. Менә сез шушы дөньяга ничек килеп кирдегез? Шул турыда сөйләшегез. Бу серле дөньяга балачактан килеп кергәнмендер инде. Ул балачакта ук менә мин хәзер менә шушы балалар белән элемтәгә керәм дә, мин үземне нәкъ менә шул балалар кебек хис итәм. Балалар белән урамда уйнаганда төрле әйберләр теге нитәсен уйлап чыгарасың инде. Ул инде менә безнең хәзерге вакытта сценарий язып булган инде. Шулай итеп балалар белән кызык итеп угырлы карчыклар, әллә кемнәр булып теге ниләргә теге режиссер кебек һәрбер артистка таләпләр куя идегез дигән, син мондый булырга тиеш, син мондый. Шундый кызык итеп яшәгәнбез. Шул хәтле кызык булган ул балачак, әймән. Шуннан безгә менә шушы телевидениегә килергә дип тәкъдим ясадылар инде. Без шул рәхәтләнеп җыелышып килдек. Монда менә хәзерге вакытта без кемнәр дигән әймә театрда эшләгән Дәвәти. Мин, аннан соң минем иптәшем инде режиссер, менә шушында килеп без килеп менә 50 бәү тапшыруда эшли башладык. Әлбәттә хәтерлим минем балачагымның бер истәлегем дип 50 бәү. Шундый рәхәт итеп эшлидек без анда, әймә. Анда үзебез теге озвучкалар ясыйбыз инде, әймә. Мәш килеп, хәтта мондагы кешеләр әймә безнең кызык итеп эшләгәнне нәрсә эшли икән булар дип кызыксынып карап торалар. Без нәрсә эшләр икән булар дип. Без судым теге эшли коридорда чабып йөри. Кая чабасыз диләр безгә. Балаларның шат елмаюын, шат көлүен ишетсәң, ул бит инде үзе бер бәхет. Димәк, әле сез сценарист, режиссер, ул вакытта әле курчакларда тегүче, ясаучы, барысы да реквизитлар, бутафор, барысы да. Минем үземнең Нижегородский театрына миңа бүләк иткәннәр шул йомшак дигән бер курчак. Мин аны бердән Нижегородский театрда калдырасым килмәде. Ул минем теге мин синең белән барам дигән кебек минем белән китте. Ереп килде Казанга. Ереп килде. Шунда ул минем белән булды инде, балалар белән уйнадылар. Аннан соң мин аны инде әйттем, тәкъдим иттем. Мин менә ярмас микән мин курчак кертеп җибәрергә. Шушы нигә тапшырырга дигәндә. Шуннан инде ярар, без аны кертеп җибәрдек. Ничектер
Ничектер балалар менә шуны үзиттеләр, әйме. Әле ул ни йомшак тагын үзе шундый теге ни генә иде, ул бик теге менә хәзерге йомшак белән чагыштырганда, ул шундый инде менә теге бик йолкыш кына дип әйтергә була инде, әйме. Шул йолкыш теге йомшаклы да шундый балалар яраттылар. Чөнки мин аны үземдә шундый яраттым. Әлфинур апа, менә күчтәнеш тапшыруы бит инде 13 минут кына чыга телевидениега. Ягъни без аның инде соңгы бер финишын гына күрәбез. Соңгы бер ни генә. 13 минутлык тапшыру ясау өчен бит әле бик күп эш эшләргә кирәк. Резидә Хәсәнова безнең сценарийларда. Ул бик кызык итеп алар яза, ул да бала күңелле. Сезнең кебек. Шулай инде. Шуңа күрә хәзер мин әйтәм, теге кайчагында әйтәм, Резидә әйтәм. Шуның хәтлек кызык килеп чыккан бу сценарийда мин әйтәм. Чөнки анда теге укып чыгамда мин аны укып чыкканда ук мин вакытта мине йомшакны, мине күз алдыма китерәм. Ул алар шундый кызык сүзләр яза. Мин аны укыганда ук Резидә әйтәм, менә бу сүзләр шуның хәтлек кызык килеп чыккан. Чып-чым әйтәм килеп чыккан дигәндә. Шулай дибәйме? Менә шул Резидә белән шулай сценарийларны итәбез. Әле боя вакытта белән йомшак кергәннәр бит минем янга. Әйдә тизрәк репетиция ясыйга инде дип, алар кергәннәр. Алар бер-берсе белән бәхәскә керәләр. Теге йомшак белән вакытта инде. Аларның характерлары да кызык бит. Аның безнең йомшак бит ул бик теге умный булып калган, ул умный да инде ул зәйме хәзер. Ул инде бик белә, әллә кайларга бара, кешеләр белән күрешә, сөйләшә. Октябрьның безнең характеры шундыйрак. Йомшак әйткәнгә дип тә тора. Башта ышанайын, бер катлы. Ышана шундый нирәк әзрәк теге нидәләр лапук диләр бит. Аңа карап безнең Октябрь бик ул сизгер. Ул да бик белә, акыллы. Хәзерге көндә балаларны кызыксындыру икеләтә авыр. Гади генә әкиятләр белән сабыйны экран каршында озак тотып булмый. Шуның өчен дә күчтәнәш тапшыруы иң элек яхшы, кызыклы сценарий язудан башлана. Монда инде сценаристның тел байлыгы, фантазиясе зур булу кирәк. Режиссер исә үз чиратында шулай ук осталыгын эшкә җигә. Нәтиҗәдә баланы җәлеп итә алырдай сценарий туа. Аңлашылды, димәк, сценарий әзер. Хәзер инде съемкага китсәк тә буладыр. Мин бит өйрәнергә килдем, сез мине өйрәтегез инде. Өйрәтәм, мин сине өйрәтәм. Бишкәдә өйрәтәм әле. Үзеңдәге аннан соң шушыңа кирип китәрсең. Театрда ул теге эшләү рәхәт. Әмма дә ләкин телевидениеда тагы рәхәтрәк, беләсең син шуны. Кемгә ничектер инде, әмма әлегә театр минем өчен инде барсы да. Менә шул теге Тукай әйтмешли, монда театр, цирк та шул дигән кебек. Менә монда бөтен нәрсәдә, монда уйныйсың да, монда режиссер да буласың. Димәк, барысында эштә күрербез инде, әйдәгез, кузгалыйк. Менә җыйнабыз да китәбез. Ярар, Резидә кызым, безнең монда инде съемкага барсы да әзер. Хәзер Диана безнең килеп җитәр. Димәк, безнең әле кунак кызыгыз килергә. Куян кызыгыз килер диеш. Без аны көткәннәрдә, син миңа Резидә кызым, нинди сорау бирәм дигәнең, нәрсәләр сорамакчы идең? Менә сорау дигәннән, күчтәнәш тапшыру бит инде бик күп кенә җиңүләр яулаган тапшыру. Менә шушы җиңүләр турында сөйләп китегез әле, зинһар. Нинди җиңүләр? Җиңүләр дип мин бек озаклап теге сөйләп торам инде мин аны. Җиңүләр инде без төрле конкурсларда катнашабыз. Менә безгә шул конкурста катнашыгыз дип әйтәләр. Без үзебезнең күчтәнәш тапшыруын җибәрәбез. Безнең бик күп җиңүләребез булды. Иң зур җиңүебез инде безнең 2009 елныбыз. ТЭФИ регион фестивалендә ТЭФИ алдык. Менә шул аңа без бик сөендек. Башта үзебез дә аңламадык нинди зур ни икәнен инде аның. Масштабы. Шуннан җиңү ул булды. Инде аннан соң көн сайын эш. Ул инде каядыр теге еракта калды кебек. Ярый, әле алда да берсә җиңүләрегез күп булыр. Менә Әлфинур апа, балалар белән эшләү бит инде ул җиңел түгел, мәсәлән түгел инде. Һәрбер бала төрле гаиләдә, төрле шартларда тәрбияләнә. Аларның һәрберсенә аерым бер юл табырга кирәк. Менә сез, күчтәнәш ясаучылар, ничек итеп табасыз балаларга юлны? Төрле балага чыннан да юлны төрлечә табасың. Аның бит аларның балаларының характерлары да төрлечә була. Аның күбрәк сөйли башласаң, кайберсе җавап та җибәрергә мөмкин әле, әйме? Андый чиракта дишсез. Андый чиракта инде безнең теге дусларыбыз, Актайпи белән Йомшак дусларыбыз ярдәм итәләр. Килгәч тә алар бездән башта менә ни өчен дисез, әйме? Менә Актайпи белән Йомшак кирәк безгә. Иң беренче балалар сорыйлар бездән. Актайпи белән Йомшак килдеме? Килде дип без инде без аларга, әйме? Әйбәт кенә төшкәч, тапшыруны төшергәч, аннан соң алар чыгалар дип без инде. Бу бала инде карый тапшыруны әйбәт кенә төшереп бетерәләр, нитәләр. Тапшыру бетүгә, кайда Йомшак диләр инде. Без шуннан соң инде Йомшак белән Актайпине чыгарабыз. Алар белән сөйләшәләр. Бөтенләй бала икенче яктан ачыла башлый. Аннан соң без съемкалар беткәннән соң утырып шәйләр ишәбез әле балалар белән, әйме?
Резина апа? Сәлем, вақты тұрнама. Тұрнами, не бит йымшақ, мен қызларны бек яратам. Міне, шушы йымшақ әйтесіз бет енді, нешік оны көрмейлер деп. Міне, балалар бақшасындаймын. Мен аны нешік кінеде оңлатып бітіре алмаймын олай біріне. Олар йымшақ келді ме дейлер де, мен қолыма келді, йымшақ, олар янына шығам бетін. Әлтімір апа ұмтыла, бүтін иқтибар олар бүтін иқтибар шушы йымшаққа, олар аның біле исәнлер шәйлер, олар аның құлақларында тұтып қарайлар, бұрынларында бүтін жерлерін тұтып қарайлар. Әйде біздің біле кеттік деп қоларына да торталар. Сіз еріп ерейсіз. Олар мені көрмейді. Мен шунда ерейм, олар бүтін иқтибарлары шушы йымшақта или яқта келеді. Күштенәші ясаушы кішілер, олар әлі балалар білен ұртақ тіл табырға тейішлер бірден. Екіншіден, тілесен енді ситуациядан шығу юлында таба білерге тейішлер. Аңлашылды. Едегіз енді олайса қазір сізде міне шушы тәжірибегіз білен бөлішігіздің қар үйретігіз меңа нешік нешік ойнатырға, міне нешік ойнатырға. Қазір енді олайса мен йымшақ болам, еде сен ақтапи бол. Ақтапи тұралайды! Қойсы бармақлар? Міне қазір мен міне йымшақны кием, міне бұл бармағыма, һәм башына міне бұл бармақны қоям. Ақтапи үшін ikінші түрлі бола. Оның үшін сен міне бұл бармаға киесің, де мұнсы білен оны тұтасың, онда оның таяғы бар міне шоны. Бик жеңілгене шоңға управлять етесің оннан соң. Жеңіл, сізге жеңіл. Йымшақ, қаралы меңа. Нерсе? Демек, оның тауышы да қолынырақ қыларға тейшін. Тауышында ізлеп қарара керек енді. Тауышында ізлеп қара керек. Міне шулай ізлене табылайынды ол. Ана ішли оның характеріне да нетесің. Характері да вырабатывается деп айтым енді ұрыс шайтын ішлейінді. Сен қарайды, оқимыз дегеннен, мен сенға бір китап бергенем оқырға, сен ол китап оқыдың ма? Үлгірмәдің енді. Йоқ, үлгірмәдің. Әлі ұзағызбен, мен бұта алып кеттім. Уже үйретілгендей бойынша мен әйткеш, екі құршақымда ойнатқаш, жауабына уже мен оқтайпи болып, мені шундай әйбірлер бола қоша. Менің көзім көрмейді, қой Әлфинар апаның көздің киіп қарай Сен жынды қортмын үйінде, сен ешбетсеға келішмей көзілем. Келішмей ме? Сәлем Евшақай, сәлем Ақтапи. Сәлем Диана, келгештер. Көптен сенің біле күштен жоқ. Кел, меға да бер, нешік келіп жеттің, біз сені көптен күтабыз бетінде. Жоқшы. Біз сен айында біле мұнда хоқтарды әзірлеп қойдық. Көрімен, менде зор бәрейінгілер. Әйе, неше көп екен олар. Міне, мұнда рәсімдерде хотларда бар, барысы да бүгін сенің үшін. Міне, Резиде қазір сенің дәшің башланайынды мұнда. Міне, қазір үстел астында отыруының бірінші этабы сенің хынерің. Балаға көрсет. Қарағыз, мен де әбі. Міне шулды. Әйе. Бұл міне шул әбі енді міне бәрен көстірген әбі. Бақшыларда бардыр әлі аламды. Сыйыр шығы елсі. Бұл қышылар қайта деген рәсім. Міне, Диана, білесің, бізге шундай көп міне қонақтар келді әйме. Олар міне қышларға, міне үйелер ясылар екен. Білдің ме? Келесі рәсімді кім анда? Қарағыз, мұнда тағын бір рәсім әлі қалған. Кімәлі бұл? Йомыры көмешмәлі? Шулай бұға. Йомыры көмеш. Қоя, бұсларымызда көзетіңіз Әйе, мен бұл кетті бек яратам бейін. Яратасың ма? Сен тәмді бей яратасың сол. Шоңа көре яратасың сен аны. Әлбәтті мен беттен ашарға яратам. Рахмет сен Диана. Сенір апа, үшін бірде жеңіл түгіл екен. Ояқларда, құлларда тиірлей. Құдай сізге сәлемәтлікте собырлық берсін. Hem elbette fantaziya şiksiz, bitmez fantaziya. Резиде, өзіңе бек зор рахмет. Шуны хәтті сен меңа болышқан. Мен бүгін иден астында туған, жұмшағымды тұтып рахат беріп ятты. Меңа да бек рахат болды сіздің білен рахмет. Әміне бұл жұмшақ достарымыз білен де. Диана сен, ада бек зор рахмет. Диананы біз бек яратамыз. Әйім Ақтапи. Балалар үшін тапшырулар әзірлеу бары тик йомшак күңелле, актерлык усталыгы булган режиссер көченнән генә килә. Шулай ук режиссер һәр даим үз сәләтен камилләштерергә һәм яңалыкка омтылып яшәргә тиеш. Иҗади һөнәр ияләре һәммәсе дә рухи яктан бай була. Һәр вакыт яңалыклар эзләп тору да дөньяга карашны үзгәртә. Режиссер һөнәрен сайларга уйласаң, яхшылап уйла, чөнки нәтиҗәгә ирешү өчен энергия күп сарыф ителә.
Якты дөньяда яшәүче һәр адәм баласының үз хыялы була. Актерларның иң зур хыялы ул инде Оскар алу булса, телевидениедә эшләүчеләрнең дә әлбәттә үз стимулы, үз хыяллары бар. Күчтәнәч тапшыруы ирешкән уңыш та биредә телевидениегә килүчеләрнең күзләрен сөендереп тора. Әмма Әлфинур апа миңа шуны әйтте. Без әзерләгән тапшыру бала күңеленә хуш килә икән, без тәкъдим иткән файдалы мәгълүмат аның саф күңеленә сеңеп кала икән, иң зур бүләк менә шушы була диде. Мин дә Әлфинур апаның сүзләре, аның теләкләре белән әлбәттә тулысынча килешәм һәм сезнең белән бүгенгә сау булашам. Сау булыгыз.